Теманы дәвам иттерәбез. Әлмәттә һәм Зәйдә ил күләм масштаблы жон исәп алу акциясенә ничек кирешкәннәр? Тулырак киләсе язмада. Виктория Махалова һәр фатирны йөреп чыгу алдыннан җентекле инструктаж узган, тәҗрибәле исәпкә алучылар белән урынлашкан. Кешеләргә сорауларны төгәл һәм аңлаешлы итеп формалаштыру, тиз арада җаваплар язу мөһим. Әлмәтнең Сөләйманова урамындагы йортларның берсе. Бер кешене сораштыруга якынча 20 минут вакыт китә. Сораулар кешенең җинесе, яше, яшәү урыны, белеме, кайсы милләттән булуы турында. Хотелось бы сохранить свою нацию, и чтобы все смогли правильно поставить галочки туда, куда надо. Халык санын алучы үз фикерен тага алмый, җавапларны сораштыручы әйтергә тиеш. Исәпкә алуда бөтен Россия халык санын алу участогы ашада катнашырга мөмкин. Шуларның берсе Әлмәттәге күп функцияле үзәктә эшли. Монда волонтерлар исәпкә алуда катнашучыларга булышалар. Беренче көннәрдән үк кешеләр участокларга бик теләп килә. Үзләре өчен социаль әһәмиятле сорауларга җаваплар бирәләр. Перепись населения я прошла с удовольствием. Мин халык санын алуда зур канәгатьләнү белән катнаштым. Ул нәрсә өчен кирәк соң? Төгәл халык санын белү генә түгел, ә аларның кайсы милләттән, күпме бала булуын белү, киләчәктә дәүләт программалар юнәлешләрен билгеләү өчен кирәк. Бу программалар мәгариф, сәламәтлек саклау, без яшәгән шәһәр авылларны төзекләндерү юнәлешләренә кагыла. Әлмәт 61 участокка бүленгән, биредә 364 исәпкә алучы эшли. Аларның һәр кайсына уртача 550 кешене исәпкә алырга туры килә. Халык санын алу, менә иң беренче тапкыр безнең ул кәгазьдә язмыйбыз на планшетларда булачак. 23 сәгать булачак. Зәйдәге 6 исәпкә алу пунктының берсе энергетик мәдәният сараенда урнашкан. Биредә дә исәпкә алучыларга киеренке эшләргә туры килә. Килүчеләрне барлык чикләүләр һәм социаль дистанцияләр үтәп кабул итәләр. Статистика органнары белгечләре барысында җентекләп аңлата. Кешеләрне әлеге бөтен Россия акциясендә катнашырга нәрсә этәрү белән дә кызыксыналар. Мы спрашиваем, вы хотите, зачем вы участвуете прямо сами? Без кешеләрдән ни өчен халык санын алуда катнашулары турында да сораштырабыз. Күбесе моны гражданлык бурычыбыз диләр. Кешеләр ничек, нинди планнар белән яши, нәрсәгә мохтаҗ, барысын да әйтәләр. Ә дәүләт ахырдан гомуми нәтиҗә ясарга тиеш. Җан исәптә участокка барудан һәм үзеңдә сорауларга җаваплар бирүдән тыш, онлайн режимда да катнашырга мөмкин. Бөтен Россия халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр бара. Фәрис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлмәт һәм Зәй районнары.